Сәлем, біз бүгін шаш тараш һөнәре белән танышабыз. Дөресен генә әйткәндә, бик күптәнге хыялым. Шаш тараш һөнәре бик күптәннән барлыкка килгән. Безнең эрага кадәр 5нче гасырда ук инде борынгы Мисырда яшәүчеләр үз шәчләренә зур игътибар биргәннәр. Парикмахер сүзе парик ясаучы дигәнне аңлата. Шаш тарашка килсәң, ул синең шашыңны кисеп кенә калмый, аны яхшылап юа, дөрес итеп киптерә һәм җайлап кына тарап та җибәрә. Моннан тыш, ул матур прическалар да ясый. Таң кисәсеңме? Юк, бармакларны кисәм дип курыктым. Шәшне кисәм дип курыкмадыңмы? Кеше шәше өчен курыкмадыңмы? Әзрәк. Билназ апай, ә син ни өчен бу һөнәрне сайладың? Мин бәләкәй чакта әни белән шәш тарашханага баргаштым. Әнинең шәшен кистеләр. Ини шундый нык кызыгып карап тордым. Әнинең шәшен кисә баралар, мин дә кошы тотып кисәсе килә башладым. Шулай син карап торасың бит, мин дә шул карап тордым, кисәсе килде. Өйгә кайткачтын бөтен курчакларымны утырттым да, кошы тара калдым да. Мен бер 3-4 яшьләр идем икән. Bütün курчакларны подмальчика кисеп аттым. Шуннан бирле мин үземне күпме беләм, мин шуннан бирле курчакларны башта кистем. Оннан соң 6-7 класста инде бабайның шәшен кисә башладым, күршеләрнең шәшен кисә башладым. Үземне күпме беләм, мин һәр вакытта шушы һөнәргә укыйм дип хыяллана идем. Бу һөнәр минем хобби сыманда, эшем буларак та. Мин үземнең эшемне бик нык яратам. Хәзер инде мин 13 ел буе шушы шөгылемә тугры. Бигрәк күп икән. Шаш тарашта киемендә 6 төрле тарак, киптерә торган фен, плойка, махсус кыстыргычлар, 3 төрле кашчы, шаш алу машинкасы булырга тиеш. Моннан тыш, шашны юганда һәм буяганда кулланыла торган 1000 төрле шампунь, бальзам, буяу, тагын әллә нинди махсус әйберләр кирәк. Мин шаш тараш булыр идем. Ә син үзеңне сынап карар идеңме?